яңа уку йылында безгә балаларга белемнәрен күтәрү өчен һәм класстан тыштырылу чаралар үткәрү өчен тагын да өстәмә мөмкинлекләр тудырылачак. 4 уку кабинеты тулысынча үзгәртелә. Мәктәптә яңа уку елына информатика, технология, тормыш иминлеге нигезләре фәннәре буенча яңача укытуга әзерлек эшләре бара. Шахмат уены зонасы булачак. Диварларны тигезләп агарталар, идәннәрне сүтеп яңадан җәяләр. Уку йылы барышында әлеге сыйныфта чит телләр кабинеты урнашкан булса, хәзергесе вакытта биредә бөтен җиһазлар да җыеп алынган, һәм инде парталар да башка җиргә күчерелгән. Һәм инде шуны әйтергә кирәк, әлеге сыйныфта идәннәр дә сүтеп алынган. Бу проект буенча кергән сметага кергән, идән алыштыру, кабинет ишекләрен алыштыру, түшәмгә булачак төбәдәктә, яңа төбәдәктә булачак инде, һәм стеналарда абый абыштырып красителәчәк. Ләйсән Гомәрова идән торып укуга күчкәннән бирле мәктәптә булганы юк. Бу елда 9нчы сыйныфны тәмамлаганга документларга кул куярга килгән. Биредәге үзгәрешләр башка укучылар кебек аның күңелендә дә кызыксыну уяткан. Минем уйлавымча, яңартылган кабинетларда уку безгә яңа мөмкинлекләр бирәчәк, чөнки бу кабинетларда без укырга да мөмкинбез, уйнарга да мөмкинбез, эшләргә дә мөмкинбез. Алмаз Әхмәтшин подрядчы оешма вәкиле белән һәр кабинетны карап чыкты. Шулай ук район башлыгы төзүчеләргә мәктәпнең фасадын эстетик яктан матур итеп ясау бурычын куйды. Мондый үсеш ноктасы районның берничә мәктәбендә бар. 2019 году у нас 2019 елда әлеге программа буенча районда Киекле, Мамык һәм Якушкино мәктәпләре ремонтланды. Бүген биредә эш 50% артык башкарылган, төзүчеләр аны июль аена төгәлләргә планлаштыра.